Үшінші, бұл үшінші болды. Дүртінші, ғафу етіңіз. Үшінші деп. Мен енді үшіне ясадым. Тіге ұзғанда айтқан ем. Үшіншіні yok. Дүртінші, міне қазір болашақ. Шул фикір. Ол қайсы уақыттан ол фикір заказ бойынша келіп шықмай қызғанышқа қаршы. Ол фикір міне күтмәгәндә бір жерде бір мезгіл туа. Тик менә монда қайсы уақытта міне тирән мәгънәдә син уйланып, ақыллығына сөйлей башласаң, шул ук никтер менә каршыңа шайтан котыртып, бір кеше килә, күзләрен ачып карап тора, әйтерсең теге, шул әйттем бит, ат мөгезен күргән кебек, күзләрен ачып, нәрсә булган шул? Күрмәгәннәр гомердә шул, теге видео төшергән кешене хатта ул, менә шулай. Инде хәзер кая төкермә, блогер, мен ачуым килә, хатта шул теге сіз блогермы дип сорыйлар, мен ачуым килә. Мен әйтәм, мен беренчедән журналист. Ул блогер инде, нәрсә инде ул блогер? Камера алдыда әллә нәрсә төшерә, нитә, кайсы вакытта тирән уйсыз әллә нәрсә сөйли, тирән фикердә юганда, хатта теге кеше кызыксынып карасын дип, менә кемдер әйткән, мен аны нидән караган идем, яшьләрнең тапшыруында телевизордан. Фәлән имеш беренче минут тапшыру 6 миллион кеше караганмы, әллә 2 миллион кеше караганмы дип шулай ниткән. Аны җәмәгать менә мин әйтәсе килә, мин менә шу каналыма куям, хатта шул сабыннар хакында куйдым мин. Кич белән соң. Шул хуш исле җиләк булса җиләк исе килә, һәм шундый үземнең каналымда куйдым, һәм шул ук соңрак алдында куйдым инде TikTok дип аны. Инде соң булды ул. Әллә 11-ләрдә, инде мен сагат 7-ләрдәме, иртә белән 6-дамы уянып карасам, 8000-нән артык кеше караган аны TikTokта. А монда менә хәзер күпме дип уйлыйсыз? 12 кеше караган минем каналда. А тегендә TikTokта 8000. Менә шунысын карагыз инде менә шулай. Ул мәсәлән мин теләсәм, мин бит аны бит эзләп йөрмим. Менә мине миллион карасын, 2 миллион карасын дип алар хатта белмиләр дә, ул кем җитештергән, әлтеге үзен күрсәтсә, әлтеге шипучка дигән ул гел итә, аларны кызыксынып, менә син шибәр кыз, мен сиңа өйләнерим, ул әйткән, мен инде кияүдә булдым, кияүдән аерыштым, шулай, һәммәсе гашыйк булдым, менә өйләнәсем килә дип, анда инде шул теге кешене котыртып шулай. Нәрсә әйтәс килә? Котырту турынан. Безгә әйтәләр, ул теге чит илдә котырталар халыкны, котырталар безгә каршы. Алар әйттеләр, хатта ул телевизордан ди, анда без хакында ди сирәк сөйлиләр, хатта ди. Алар үз тормышы белән баш ватып, үз тормышы хакында сөйләшеп, гел шул проблемаларны ничек чишергә, гел алар менә ничә триллион, хатта әллә 2 триллион, әллә ничә триллион доллар бурычлары бар, хөкүмәт бурычы, әмма шуны карамастан, алар бит ничектер шунда да әле яшиләр, бездә әйтәләр, нәрсә дип әйтәләр, уверенно смотрит будущее дип, теге пропаганда гел шулай әйтәдер хатта. Алар Америкада шулай, кемдер шулайдыр бәлки, хезмәт хакын яхшы алып, теге дальнобойщик дип атыйлар, алар хатта эше авыр булгач, шуңа күрә алалар. Элек менә мин сезнең теге икенче чыгарышта әйткәнем бит, 30 тапкыр мәсәлән инфляция шул долларны бетергән дип. Алар шулай элек ди, мәсәлән, берничә ел элек әле хатта кеше хезмәт хакын алса 2-3 мең доллар мәсәлән айына, ул җитеп торганнарга. Хәзер анага бер 5 мең кирәк ди. Күрдегезме ничек инфляция көчәя? Аларда да хатта 2 тапкыр дисә дә була. Ул менә мин аны журналист буларак миңа кызык, мәсәлән, мин аны бер вакытка гына барып ял итергә түгел, әмма барып, мәсәлән, шул теге савыт-саба юыпмы, әллә нинди бер эштәме, шул эш белән шөгыльләнеп, хатта шул халык белән сөйләшеп, бераз тегене карап, моны карап, үзем теге 100 тапкыр ишеткәнче бер тапкыр күр дип әйтәләр бит халыкта. Шул кебек шул мин аны үзем карар идем, әмма кем менә хәзер кемне кызыксындырып була аны? Менә син әйт, мин Америкада булдым дип. Инде хәзер теге космоста тик булдым дисәң дә, анда әйтер элекке менә кем Америкада булган, шул дәрәҗәсендә сине кабул итерләр.
космос, менә хәзер космоста булдым дисәң. Әле вакытында мин теге газетта эшләгән чакта Петербургка барып кайттым да, шунда университетка шарык телләре факультетына хатта мөрәҗәгать иттем. Әйтәм, мин менә халыкара журналист буласым килә. Анда бер кафедра мөдире Азербайҗан, ул әйтте, төрки теленә өйрәнеп була, әмма гарәп теле бик катлаулы булмас, нәрсә дип шулай. Мен бәлки яхшыдадыр ул, әгәр дә ул мин шуны укырга китсәм, ул соңыннан бит ул юкка чыкты, бөтен ниләр дәрәҗәсе дә төште. Хатта мин шул Екатеринбург шәһәрендә метрога төшсәм, карасам, анда реклама язып куйганнар, безнең журналистика факультетында халыкара журналистларны әзерлиләр дип. Менә анда да бит ул имтиханны тапшырып кеше күбесенчә бармый, акча төртеп керә бит ул, акча төртеп. Әле бүген генә теге мәктәптән кайтып килгәндә балалар, кызлар, шунда мин урамда сатучы бер әбигәме, апагам әйтәм, кемгә, менә мин Екатеринбургта университетта аны тамамланганга багышлап бер тантана узды, шунда алар мантиялар, нәрсәләр киеп, мин аларга бераз кызган итеп карадым инде, кызганыпмы, шулай сорадым соңдан, сез мен әйтәм, эш буламы сезгә? Юк, белмибез, эш табабызмы, юкмы? Мен әйтәм, безне Советлар Союзында, мәсәлән, шулык эшкә җибәрәләр, кайда булса эш таба хөкүмәт, язалар эш, ни анарга яшәргә урын бирегез, һәм 3 ел арасында тора торган җир булсын аларга, шулай дип документта языладыр хатта. Әле ул анарга юлына акча бирелмәгән, шул сез бирегез. Күп тә булмады, әмма мин Сахалинга барып, кая теләсәм шунда барып кайтыр идем. Кемдер егетләр бардылар, менә Таҗикстанга, анда газетта эшләде. Кемдер, мәсәлән, Чукоткага барды. Соңыннан мин 5нче курста шул Сахалинга барып, кызыксынып кайттым инде, анда нәрсә. Шулны җәмәгать әйтәсе килә. Хәзер син чит илгә барып, әллә кайда барып, утрауларга барып, менә мин фәлән җирдә, әле попугай бар бит. Ничек? Кем, кайсы попугай булды әле ул? Кеше микән, бүтән микән? Бәлки шулдыр әле. Анда ни? Кайда, вы когда бывали? Нәрсә дип, кайсы утрауларда оныттым инде, менә кирәкмәгәндә искә төшә ул. Әйтеп салды, кайсы утраулардамы булдыгызмы дип. Шул вакытта кеше-кешегә сораса, бу фәлән утрауда булган икән, Америкада булган дип. Шуңа күрә кызыгы юк аның җәмәгать. Булай тик сөйләшеп шунда кешеләр белән тагы аңларга хатта аңларга ул тормышларын аларның кешеләр белән сөйләшеп күреп аларның тормышын. Әле мәсәлән, мин шул Казакстанда бардым, газетта практикада, анда күрдем, алар гаиләләрендә булдым, шул өйләрендә булдым, ничек торганларын күрдем. Шул Сахалин, мәсәлән, кайда инде, хатта бер якларда булдым. Шуны күреп, үзең күреп, 100 тапкыр ишеткәнче бер күрү кадерлерәк дип уйлап шулай итсәң генә. Шул чит илдә, мәсәлән, кеше бара безнең, инде ул кунак күзе белән карамаска тиеш, ул үзенә ничек урысча әйтә, примерять к себе. Менә мин мәсәлән килдем, шушында эшкә кердем, мин тормышка шул хәтле акча кирәк. Мәсәлән, дуслар, олар да кирәк. Нинди дуслар, үз телендә сөйләшә аласыңмы, ана телендә телеңне саклый аласыңмы? Хатта бераз кешегә саф һава теге нәрсә кирәк инде. Суларга кирәк, суларга дышать, ягъни. Шун кебек үзен халкын кешеләре белән кайсы вакытта очрашып, күңелләшеп сөйләшергә кирәк. Ул бүтән халыкларда бар. Безгә караганда әле Кавказдагылар, шул теге Америкада хатта алар колонияларның тултыра, анда бер-берсенә ярдәм итәләр, күтәрәләр бер-берсенә. Шулай хатта әле паспорт дигән комедия бар, анда да барып чыга ул. Шунда
барса, теге Мамука Кекалишвили, ул мәрхүм инде хәзер, кызганычка каршы. Мин вакытыннан белән очраштым да, хатта интервью да алдым Татарстан кунакханасында. Ул шул кинода төшкән, паспорт киносына. Анда шунда грузин буларак барып чыкты да, шунда грузин, Америкада грузинлар белән очрашкан. Анда инде хатта юк, Израильдә, гафу итегез, мин нәрсә дип ятам әле, шул Израильдә ул грузин күрдегезме? Әле Мимино дигән кино бар, анда да хатта ул Тель-Авив белән чагыштырганнар телефоннан ялгыш. Шуңа күрә ул анда да грузин белән сөйләшеп алган. Инде кино, әмма буштан бушка еш кына кинода булмаганны күрсәтмәсләр дә иде, минем фикер буенча. Шул җәмәгать Америкада ни тормыш? Әле сказка Царе Салтани дигән бар бит, за океаном нәрсә дип, худали, нәрсәме, яхшымы, яманмы за океаннан, нәрсә океанда, океан артында дип, нәрсә дип сорау биргәннәр бит. Шун кебек була сорау бирергә, анда ничек тормыш? Инде мин аны төрле кешеләр видео куя, берсе яхшы ди, берсе яман ди, берсе мин менә монда да яхшы яшим, китәсем килми, берсе әйтә сагындыра ди. Әйе, ул төрле була инде, хатта ана безнең бер вакытында бер фән хезмәткәре, мин ул вакытында укыдым аны, теге перестройка үзгәртеп кору башлангач, хатта шунда ул хөкүмәт белән ничектер алар душман булып хөкүмәт белән ул шул Америка китте, хатта хәзер мин аны күзәтеп торам бер социаль шелтәрендә. Инде бер шул аның йорты бар, хатта 2 катлы, малайлар бар. Әллә хәләл җифете вафат булганмы? Бер малайы хатта өлкән малайы әле һаман өйләнмәгән ди, шулай язган. Менә шул агачлар, шулар үсеп килә, хатта ди йортта ди, инде кайсы вакытта сәясәт хакында яза, хатта кайсы вакытта тормышы турында әзрәк яза. Менә кеше малаем килде, мин ага эшпешмакларымы, нәрсәме пешердем ди, ул килде, яратып ашады ди, шулай уйлап торам, шунасын ди, мин ди, монда нәрсә йөзәс киләме, нәрсәме, мин ага язган идем, мин ди бассейнларга барып пешрак суга чумасын килми ди, мин ничек сусыз, ничек яшәргә ди, сусыз, менә сусаган түгел, йөзергә, мин мәсәлән йөзәтергән җир булмаса, мине кеше уйлап торам, ул кешегә сәламәтлек өчен эссе чакта йөзергә кирәк, кан тамырларына кирәк, сәламәтләндерә ул кешене, хатта аның аерым сөйләргә була. Шул. Мин инде ул теге ачуланып бераз язды, мин инде пешрак бассейнларга, кеше йөзгән бассейнга чумасым килми дигәч, мин яздым аңа, әллә юк монда күл дип. Мин хатта Төркиядә минем Гагаузида, Бәйрәмдә, авылда очрашып ничә ел дәврендә түрк кардәшләребез, анда хатта Мустафа Кемаль Паша бер кичкенә шәһәр, ул теге Бурса, Королек птичка певчая дигән шунда сериалда күрсәткән Бурса, шул Бурса янында бер шәһәр кичкенә, шунда җитәкче булып ничә ел дәврендә эшләгән, шул мәсәлән, шул икенче анда бар тагы бер түрк кардәшем, шулар белән телефоннан сөйләшкәндә, мин алар чакырган була, мин сорыйм, инде Нехир дип атыйлар елганы, мин шул сорыйм инде, Нехир бармы анда сездә? Ул уйлаган, миңа диңгез кирәк. Мен әйтәм, диңгез кирәкме, миңа Нехир кирәк. Чөнки йөзергә яратам. Күл бармы икән, мен әйтәм. Ничек алар менә яшиләр, хатта су кермиләр ничектер. Ул инде адәм баласы, ул йөзү аны бик файдалы. Кеше өлкән әйгәч, мәсәлән, шул кыскайтып салыйм инде. Хатта кан тамырларына файдасы килә, чөнки варикоз өлкән әйгәч, ул варикозны кеше карамаса эссе чакта тромбофлебитка әйләнә, һәм бик күп теге сәламәтләндерү роль уйный инде шул суда йөзү. Хатта ул бик ни. Әле менә ничә көн элек әле мин хатта салкын су булса да йөздем, йылынып киттем, шулар хәтләнеп, чөнки кызу йөзгәнгә күрә, аннан чыктым да тирлеп, салкында тимәде, Аллага шөкер, чөнки мин кызу йөздем. Шундый нәрсәләр кирәк, шартлар бармы? Менә бу абзый кем белән сөйләшә, мәсәлән, ул кешегә кирәк, өлкән әйгәч, бер-берсен аңлый торган кирәк. Бездә шуңа күрә безнең, мәсәлән, татар халкында буштан-бушка әйтмәгәннәр, бер очрашу, бер гомер дип әйткәннәр. Гагаузида анда
көріш деген көріш, яғни күрішу деп айтқан шундай ресторанлары бар, кафеларда бар, хатта урамда аларда менә шул. Инде кешегә кирәк ничектер күңел ачып, сөйләшеп, үзен проблемалар белән уртаклашып, берәүдән киңәш тыңлап, инде яшәргә кирәк. Ул мәсәлән Америкада ул һәр кайсы акча куу бер-бергә кирәкми. Безгә әйтәләр, капиталистическом обществе человек волк, а бездә человек друг, товарищ и брат дип шунасын шаяртып әйтәләр. Теге кабиләләр бар бит, кыргый кабиләләрдә алда человек человеку, друг, товарищ и корм дип мазаклап хатта язганнар. Шулай да бәлки кайдадыр бардыр, белмим, әмма әйтә алмыйм. Ул теге Полпот кына ашаган инде кешене астагфирлар. Шул менә кемдер кызыксынып йөгереп китә. Әле бер әби Молдовада татар әбисе очраттым аны, Молдаванияга чыккан, инде сагына Казан астында үскән, җәтим, бала чагында бераз булган, шуңа күрә шунда да сагынып, аны чиркәүгә чакыралар, ул чиркәүгә бармый. Шуңа күрә бер ялгыз инде 70-тән чыкканмы, 80-га килгәнме, мен анда хатта интервью алып утыра, ул нидә, YouTube'та миндә, мен аны хатта шул куйган идем. Ул сагынып тора, күрәсем килә, Татарстанны күрәсем килә. Бала чакта үскән шунда, кыз булгач бәлки ул киткәндер шул теге Молдова ягына, шул якларга бәлки ул вакытта буладыр, комсомольский путевка дип халыкны гөрнитәләр әле. Мин мәсәлән редакция эшләгән чакта өстәлнең бер ягыннан тартмасына табып алдым кагаз, Татарстаннан имеш ни горкомда караганлар шундый мәсьәләне, Татарстаннан кешеләрне җибәргә Ирак шарыктагы, Дальний Восток, Ирак шарыкка җибәргә шунда. Үзләре шул чакта Украинадан кешеләрне китереп монда эшкә урнаштыралар. Әйтерсең ни монда ни соңыннан авыллардан күпме безнең Татарстан авылларынан безнең Оренбург өлкәсенә килеп урнаштылар татарлар. Кеше юк дип әйтәсезме? Юк. Алар шундый сәясәт алып барганнар. Менә бу әбине шунда хатта Молдовага киткән инде, шунда торган, бәлки шул комсомольск путевка дип шулай. Инде бара-бара сагынган, инде аның хатта кызына инде моны әби анасына аңлап инде сагышлы нәрсә әйтәләр инде шул. Шуны аңлап инде балаларына, икесенә, берсенә татар исем кушкан һәм үз баласына, оныкларына инде шул. Инде татар оешмасын әйтәм, оештырмыйсызмы, сөйләшеп киткәник, ул менә ди анда ди менә бар ди, минем оныгым ди риза ди, такымнар ди, хатта бер Молдаваниядә ул риза ди, татар оешмасына кирергә ди. Менә күрдегезме җәмәгать, Иракта торып, сагынып, кеше тилмереп йөри. Үлемтәне үзмәскә кирәк. Мин әле ничә булды мөмкинлек Казакстанга барып урнашкырга. Менә мин мәсәлән өлкә газетына эшлим дип, үзем дәрәҗәне югары күрсәтәм дип, хатта ни Оренбурга бардым. Алар әйтә, Оренбурда өлкә газетында эшләргә. Оренбурда юк, шул газеттан бер район үзәгендә эшләргә була, әмма коммунист булсаң дип, хатта шулай диделәр. Тагы кайсы җирләрдә шулай. Әмма мин анда нигә бар? Ульяновск өлкәсенә дә чакырдылар, анда коммунист булсаң ди, мин коммунистка кирмәгән идем. Инде бу мәсәлән мен Казакстанга барып чыксам, өлкә газетына алар әйтәләр. Юк ди, әнә без ни Хромтауга барыгыз да, шул безнең үз хәбәрчебез, ягъни собственный корреспондент дип эшләрсез шунда ди. Аларда икенче канун мәллә булды ул. Анда каршы булмадылар, коммунист булмасаң да сине риза, тик син менә Татарстанга сине җибәргәннәр ди. Анда мин татар газетына кагаз алдым инде Сахалиннан тик ышкынырга дип, шул Татарстан кайтам дип. Шуны ди барып ди тикшердә ди, аларга безгә претензия булмасын ди. Шуңа күрә килерсең, торырсың ди. Мин шунда инде бер Езни мәрхүм инде, ул юнәп аңлата алмаган, шуңа күрә барып икенче төрле әйткән, аны кагазын белмәгәннәр ни ди язырга. Шуңа күрә мин шул кагаз артына килеп Татарстанга урнашып калдым, Аллаһка шөкер. Сахалинда буладыр, калырга мәсәлән, анда да Илгам Шакировның җырларын радиодан тыңлап, Мәскәүдән антурнан тапшыруын тыңлап, Татарстанга барырга бәлки кирәк дип шулай да уйлап куйдым. Һәм төрле җиргә булады, Чукотка мәсәлән,
тағы я кайда ал Үзбәкстанмы хатта төрле җирләргә буладыр барырга. Кытырып машина киләле. Мин аны бит үзебезнең юлдан китеп барам. Юк, ул хатта шунда кытырып китеп бара. Әллә кем ул. Әйе, менә шуны белән сөйләшкәндә ихтибарсыз калдырсаң, юлны менә күрдегезме? Әйдәп килә миңа. Шуны белән тамамлап, хәзер инде вакыты чыга, нәрсә тамамлап әйтергә була. Гел шул сәясәт дип әйтәсе килми, чөнки кайсы вакытта ул сәясәтме кешенең күңелләре, кешенең йөрәге уртасынан үтеп китә, хатта тормышта менә ул бер генә шул сәясәттән тормый, шуңа күрә мин сезгә бераз тормышны бәйләп шунда әйтим дигәнем. Әгәр дә кешенең ул теге мин вакытына бардым, хәзер ул әйтеп булмый, кайсы ил, чөнки ярамый. Шәһәр, бәлки әйтермен, Одесса мәсәлән, анда туганнарым тора. Инде 2 абыем торадыр, балалары, инде 1 абыем калды. Өчәү укып чыкты, югары уку йортын тамамлап. Шунда кешеләр белән бик тиз таныша идем мин анда. Бер грузин кафесына кирип ашасам, анда аш пешерүче белән, малай белән таныштым, кемнәр белән трамвайда китеп барам, ул мине вагонның бүтән читенә күреп, яныма килеп, исәнләшеп, сөйләшеп, менә мин автозаправка эшкә кирдем, шунда килегез дип, ачыктан ачык сөйләшә. Анда бераз менә кешегә ничектер ачык карый. Шун кебек әйтәсе килә, яңа җирне кеше сайласа да, төрле якларын карарга тиеш, үлчәргә тиеш. Миңа менә шушы ягы килешәме, юкмы, менә бу ягы килешәме, юкмы дип, гел акча ягына уйламаска кирәк, кайсы вакытта ул акча күп була, дуслар булмый. Минемчә ул менә салат дигән бар, анда арасында нәрсә генә салмыйлар, һәр кайсы бер нәрсә тәм кертә ул. Коктейль дип атыйлар, ул да тәмле, төрле нәрсәләр салалар, эчемлекләр анда, шуңа тәмле булып чыга дип әйтә. Шуң кебек минемчә тормышта да ул шул коктейль булырга кебек тиеш, мәсәлән, бер нәрсәдән генә тормаска тиеш ул, бер компоненттан. Кемдәдер акча гына. СССР шырында чыккан кинолар хаттанда шул теге күрсәтәләр бит. Кем акчага бик омтыла, акчага башын сала, акча табуга, аның бәхетсезлеген күрсәтәләр инде. Аны ашырып җибәрәләр инде күпертеп. Әмма бер ягыннан алар хак, акча кешене бәхетле итми ул. Кайсы вакытта әле мин әйттем бит әнә, яһуди халыктамы әйтем бар, яһуди түгел, бәлки бер Америкада миллионер, миллиардер әйткәндер. Дуслык нигезендә оешкан бизнеска караганда, бизнес нигезендә оешкан дуслык артыграк дигән. Чөнки акча, мин бер видеода әйткән идем, кешене буза, ул кирәк, шиксез кирәк акча мәсәлән. Әмма бер генә түгел дөньяда акчадан тормый. Ул кешегә существо социальное дип әйтәләр. Үз милләте, үз дуслар булырга тиеш. Шунасын төрле аның нәрсәләр белән кеше кызыксына, шул инде канәгатьләндергә тиеш аны, төрле таләпләрен тормышта. Шунда ул теге нәрсә үрчәтиш полноценный жизнь дип атыйлар. Тормышы тулдан тулы була. Әгәр дә ул тик кайсы тормышын якларын ихтибарсыз калдырса, соңдан үкенә, менә үкенә дип әйтмим инде, ул менә авылдамы, кайда шул тора инде абзый безнең. Әмма кем белән очрашалар? Фәлән килеп чыкты кунакка дип әйтми. Фәлән кешегә бардым дип, юк. Менә мин шул якларга барып кайттым, юк. Менә шундагы бүтән шәһәрдә татарлар белән очраштым дип, юк. Хатта менә безгә Татарстанга вакытында Нью-Йорк шәһәреннән, Сан-Франциско шәһәреннән имамы килеп чыкты. Шул хатта мин анда кызганычка каршы ничектер тулы рәвештәме нәрсәме сораулар бирмәшдеме инде. Татарлар күпме анда, бәлки сорагандыр, оныткандыр инде. Очрашасызмы, ничек нәрсәме шул? Мәсәлән, Нью-Йорктамы, кайдамы татарлар очраша, бәйрәмдә, сабантуймы нәрсә?
паркта анда-санда тик очрашып куялар да. Шул гел көн сайын түгел инде даими рәвештә очрашулар бәлки юктыр ул. Мин фикерем буенча шул кебек ерак бер-берсенә барырга хатта ерак юл янында туган түгел бит инде алар. Бәлки шулайдыр, бара-бара баллары бүтән милләт кешесен алалар да. Шулай бетә. Менә мин вакытымда бетәм, 3 минут калган. Әйтәсе килә, тик кыска гына тик өстәп җибәрим әле. Вакытында безнең язучылар килепте, мин педагог институт тулай торганда торган чакта, анда язучылар килеп чыкты, шунда берсе сөйли, мин ди Финляндиягә татарларга бардым кунакка ди, шунда хатта бер татарда турдым ди, анда ди бер егет килеп чыкты ди. Мин аны саф татар телендә сөйләшәм, мен татар дип уйласам ди, ул хатта ди, юк ди, мин менә ди аларның кызларына өйләнәм дигәндә, алар әйттеләр, татар телен өйрәнсәң, шунда кызыбызны кияүгә бирәбез диделәр. Шул мин ди мәҗбүри татар телен өйрәндем ди. Шундый хәл булган. Менә шулай татар үзендә торса, теле саклап, тел, дин, шулар мәдәният, шулар аны туплап татарны бергә тотачак. Алар шунда ни җәтим булмаячаклар, анда бүтән илләрдә торсалар да татарлар. Шул битараф ваймсыз булса ул шундый, мәсәлән, теленә, диненә, гореф-гадәтләренә, ул инде югала кеше ул. Аны хатта ялгызлыкны сизә башлый. Ялгызлык инде ул теге синоним инде урысча әйтмешли. Бәхетсезлек, күңелсезлеккә кайсы вакытта синоним була. Шундый булмасын дип инде татарлар берләшегез дип җырда бар хатта. Татарлар кайда торасыз, кайсы илләрдә берләшегез. Чөнки сез бер ата-ананың баллары дисә була инде бер яктан. Яни әнә безнең дә вакытында мәсәлән күчергәннәр бит 200 гаиләне 1744 елны сөргәннәр Казан губерниясеннән хатта Оренбург губерниясенә, аларны Сиит Слобода, ягъни Татарская Каргала дип атаганнар шунда. Татар Каргаласы дип. 200 гаилә. Алар бит үзара бит бераз ни булган туганнар, ерак булса да кайсылары, бара-бара бер җирдә тора, ничәнсе буында бит тагы өйләнешеп туганнар, ничә буын узгач, ул казак халкында ру диләр. Анда 14 14 буын кешесенә хатта өйләнергә ярамый, туган дип саный. Һәм шул ру, шул нәселдән килгән ру, аны кешесенә өйләнергә ярамый. Бездә татарда инде күрдегез, менә 200 гаилә, алар бер җирдә тора, авылдашлар барыбер бер-берсенә өйләнешеп туганнарга әйләнеп китәләр. Шуңа күрә элемтәләрне сакларга кирәк, татарларга бер-берсенә инде йөрешеп, сөйләшеп, дуслашып, татулашып, тату булып яшәргә кирәк. Һәммә безгә шуны телим, җәмәгать. Бердәмлектә булыйк, берлектә тирлек дип әйтәләр татар халкында. Исән сау булыгыз, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.